Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Конгресс мөнбәре дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген безнең тапшыруыбызда Бөтендөнья татар хатын-кызлары Ак калфак берлеге җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова катнаша. Хәерле көн, Кадрия ханым. Хәерле көн, Гөлназ. Кадрия ханым, менә яңа гына Тукай районында булып кайттыгыз. Һәм өч көн дәвамында эшләдегез. Ләкин эшләп кайттык кына түгел, ә кайтканнан соң менә бу сәяхәтегезнең, бу сәфәрегезнең резонансы күп булды дип әйтәсем килә. Чөнки бик күп җирләрдән шушы 150 э, ханымның анда катнашуы, фикерләре, теләкләре гел менә әле дә килеп тора әле. Менә нинди максат белән Тукай районы сайланган иде бу юлы өч көнлек шушы эшлекле сәфәргә? Безнең бит инде һәр э, ел саен бер тапкыр өч көнлек сәфәр э, һәм алар инде иң беренче без карыйбыз исеменә. Мәсәлән, Тукай районы безнең Киләчәге бар милләт без, шәхесләргә бай милләт. Ел ярым элек район җитәкчесе Камаев Фаил Мисфах улы бездә үткәрик әле өч көнлек утырышын Ак калфакны дип үзе сорады ул. Һәм аннан соң инде без менә шул ел ярым элек әзерлек эшләренә иң беренче бөтен җитәкчелекне җыеп җыелыш үткәрдек. Бергәләп Һәм шушылай тәгаенләп киттек, өч маршрут, менә шундый-шундый булачак дип, ул инде күрсәтеп чыкты маршрутларны. Гаҗәеп күп эш бар иде. Ә икенче килүгә инде мин инде ул өйрәнәсең бит инде, нинең районның тарихын өйрәнә башлыйсың. Районның тарихын өйрәнеп чыкканнан соң, андагы кемнәр анда яшәгән электән, ул кемнәрнең төп йорты булып тора бу Тукай районы. Һәм бик гаҗәеп ачышлар үземә тап булды. Бәдерлебәнат абыстай, ягъни Мөхлисә Габдул Мөхлисә бубый, Габдулла бубыйларның әниләре шушы җирлектән булып чык булды. Һәм инде ул Чебенле, Тайгузино дип тә атала ул, халык телендә Чебенле. Ул авыл инде 22 авыл белән бергә су астында калган авыл. Һәм анда туганы билгеле булды. Миңа ул шундый бик кызыксыну уятты. Аннан Хәлфиннарның бер нәсел җепләре ул җирлектә яшәгән. Шуннан соң инде менә чынлап та тарихлы Илһам Шакировлар, анда Зөһрә Сәхәби күп бит инде. Аннан башка да бик күп алалар. Һәм бүгенге көндә дә шәхесләргә бай район. Шуннан соң инде икенче җыелышта без шуларны утырып бергәләп сөйләштек бөтен җитәкчелек белән. Һәм шул авылларны алырга эченә, шунда булырга һәм инде истәлек такталары куярга, шундый эшләр эшләргә барысын да планлаштырдык. Ничә авылда булды менә аккалфаклар? Э, без э, тәгаенләп әйткәндә, тулысынча әйткәндә, э, без 17 авылда булдык. Ләкин инде авылларны авылларны үтеп киткән авыллар да бик күп анда. Без инде ике дистә авылдан артык авылны күрдек анда. Һәм инде өч төркемгә бүлендек. Иң беренче әйтеп киләсем килә, аларның каршы алган вакытта иң беренче тарату материалларын. Менә шул хәтле бөртекләп, шул хәтле яхшылап әзерләнгән, алар бит инде район үзе әзерли моны. Менә аларның э, менә блокнотлар, ручкалар бирәбез бит инде. Менә шул хәтле матур итеп, э, зәвыклы итеп, зәвыклы итеп, менә күркәм инде ул. Э, мондый э, без инде хәзер һәр вакытны үләннәр җыеп, аңа бик күп тукталабыз без, үләннәр җыеп, э, яшел чәй ясау, э, дару үләннәрен җыеп, менә чәйләр эчү, Менә э, җиде төрле үлән җыеп шулай дип ясаганнар һәрберебезгә дә. Аның исе, менә хәзер дә аңкып тора аның исе. Һәм инде э, билгеле э, без Тукай оныклары дигән. Менә шушы җыелдыкны чыгарганнар алар. Монда инде укучы балаларның да иҗат эше белән шөгыльләнә барсын да монда эчтәлекле шигырьләре, хикәяләре монда тупланган. Бер ягында менә үз районда иҗат иткән, яшәгән балаларның китапларын чыгарып, башкаларга да җиткерү бит әле ул. Әйе, башкаларга җиткерү, үрнәк күрсәтү һәм инде шушы Менә э, тарату материалларын бит инде алып кайтып китәләр. Мин инде әйтәм һәрвакыт алып кайтып киткәч, иң беренче сез моны өегездә калдырмагыз, иң беренче халыкны җыеп сөйләгез. Аннан соң инде үзегез теләгән кешеләргә таратырсыз дип. Иң беренче максат халыкка тарату, халыкка күрсәтү. Чынлап та монда бит инде 7 чит илдән 11 э, кеше катнашты, 11 хатын-кыз, 18 регионның 43 шәһәреннән һәм 38 Татарстан районнарыннан барсы йөздә, җәмгысе безнең 50% хатын-кыз катнашты. Чынлап та аралашу, масштаблы аралашу булды дип әйтәм мин моны. Һәм без бергә йөргән авыллар Теләнче Тамак. Менә иң беренче яңгырлы көнне барып төштек без. Казанда яңгыр юк иде, ләкин анда барып төшкәч, шаккаттык. Анда шундый яңгырлы, көзге яңгырлар кебек. Бер кемнең дә анда настроениесе, күңеле төшү дигән әйбер, кәефе төшү дигән әйбер булмады. Чөнки Нәрсә программада каралган, ул көнне безнең Теләнче Тамак һәм Суксу авыллары. Теләнче Тамакта без мәчеттә булдык, картлар йортында. Менә бу урынга килеп җиткәч, мин әйтергә тиеш, безнең Ак калфакларның яңа проекты башланды. Ул Азнакай районында бара. Менә хәзер Тукай районына килеп керде. Бер генә картлар йортындагы әбиләр, бабыкайлар да ятим булырга тиеш түгел. Һәрберсенең иясе булырга тиеш. Шуңа без хат алышуны башладык. Менә бу анда да бик матур җәелеп китте. Картлар бик үзләренә бик теләп кабул иткәннәр моны. Һәм инде ул кешеләр хат алышалар. Менә әбекәйләр, бабыкайлар хат язабыз. Хат ташучы үзе аерым. Ул кире кем язган аңа илтә, әбиләр, бабайлар да яза. Һәм яңадан бәйрәмнәрдә инде бүләкләр алып, иң якын кешесе буларак алар янына килә. Менә бу бик бөтенесенә дә бик ошады һәм кайткач инде бөтенесе дә киң җәелдергә моны планлаштырдылар. Аннан соң безнең монда Хәлфиннар йорты. Без инде барыбыз да беләбез Сәгыйть Хәлфинны, 18 гасыр заманының иң күренекле кешесе бу безнең татарның. Чөнки бу беренче алифаны бастыручы кеше, беренче татар телен университетка кертүче кеше. Аннан соң калгач, аның оныклары, аның уллары дәвам иткән алифаны камилләштерә барган. Һәм бик зур шундый кешенең Тукайның замандашы булган буыны менә шушы Теләнче Тамакта аның бөтен йортлары, бөтен каралты-куралары исән-имин бүгенге көндә. Һәм нигез саклана инде. Нигез саклана, нигездә ярдәмче мәктәп, коррекцион мәктәп моңа кадәр инде анда булып торган Теләнче Тамак бит инде район үзәге булган электән инде. Һәм анда булып торган инде безнең исполком бинасы да, башкарма комитет бинасы да, административ биналар да булган монда, мәгариф бүлекләре дә монда утырган. Хәзер инде ул менә коррекцион мәктәп. Һәм менә монда инде без чынлап та бик кызык, ул бит инде төрле җирләрдән җыелгач, Магнитогорскидан килгән бер ханым әйтә, менә карагыз әле минем документны, ди. Бу программаны, Ак калфакның программасын күргәннән соң, карый да, мин барам, ди. Магнитогорскида хәл, шушы хәлфиннарның, шушы нәселенең туганнары яши шунда. Бу шуларның киленнәре. Бөтен документларны алып килгән, мәктәпкә дә бирде ул ни документны, ул документларны хәлфиннар нәселе икән, анда аларның нәрсәләре калганы, бөтен әйбер бар. Һәм без инде килештек хакимият белән, хакимият башлыгы Фаил Мисвахович белән бу җирлектә, менә карарбыз аннан кайчанрак җыябыз икәнен, хәлфиннарның нәселен җыярга. Шушы аларның ихата курасына. Гаҗәеп матур көе сакланган һәм ул бер тарихи үрнәк булып тора, ничек өй салырга икәненә дә. Аннары ул көнне без кич белән анда мәктәптә булдык. Мәктәптә инде без шәҗәрәне күптән башладык бит инде аккалфаклылар. Моннан 6 ел шәҗәрәгә без башлаган идек. Аның инде ел буена үткәргән бәйгеләрнең йомгаклавын күрсәттеләр мәктәптә. Һәм инде аннан соң без Суксу дигән авылда булдык. Анда бик матур спектакль карадык без. Чынлап та Данил Салиховның Туй күлмәгем соңгы бүләгем дигән әсәре буенча эшләнгән иде ул. Нәрсәсе безгә аның бик кадерле? Анда өлкәннәр генә уйнамый. Анда укучы балалар, яшь кызлар, егетләр булып уйныйлар. Һәм шул кадәр оста уйныйлар, без шаккатып кайттык инде. Без инде торып басып бөтен хатын рәхмәт белдерде. Ә икенче көнне тору урыннары безнең ике җирдә булды. Без бик рәхмәтле Тукай районының хакимиятенә, чөнки алар эшләп бетереп, Балкыш лагеры дип әйтик инде аны, Балкышны эшләп бетереп, 70 кешегә мөмкинлек тудырдылар шунда яшәргә. Һәм анда бөтен мөмкинлекләр тудырылган иде. Һәм инде без ул көнне кич безнең өйрәтү дәресләре. Бик кызык, менә машиналарын күтәреп, Биектаудан ук килүчеләр бар. Без инде пычкаклардан элек менә әйтәләр бит инде, материал кисәкләреннән калган кисәкләрдән бала әйберләре ясау. Бала башлыгыннан башлап җылысын әйтә, юрган аның, бишеккә сала торган өлешләре, киемнәре, бөтенесен дә пычаклар ясау, пычаклардан ясауны өйрәтеп җибәрдек инде. Алар бит йомшак була, шундай әйбәт була инде. Шуларны өйрәттек. Аннан соң Тукайның үзеннән 6 өйрәтү дәресләре үткәргә килгәннәр иде. Аннары Кайбыч районыннан ашъяулыклар, ни аш бүлмәсе кирәк-яраклары чигү үрнәкләре белән өйрәтергә килгәннәр иде. Һәм Биектаудан тагын берәү килгән иде безнең токмалар, менә тагылмалар, менә брошкалар бар бит инде, брошкалар, беләзекләр, шуларны эшләтү, өйрәтү өчен килгәннәр иде. Бик күп булды. Ә икенче көнне без инде өч төркемгә бүлендек. Төркемнәргә бүлендек һәм инде бик кызыклы җирлекләр алынган иде. Иң беренчесе, менә без бөтенебез 150 кеше Боерганга бардык. Ә Боерган нәрсәсе белән бик тә истәлекле, инде мин үзләренә дә әйтәм Тукай районының, Тукай районының таяну ноктасы бу дип. Чөнки Бәдерлебанат безнең абыстаебыз Ягъни шушы Мөхлисә бабай, Габдулла бабайларның әнисенең туган җире урыны Чебенле авылы. Ул авыл су астында калган, ләкин өскә генә менгереп тау өстендә генә Боерган авылы, ул авыл урамы, Чебенле урамы, Тайгузино дип әйтәләр инде, Тайхуҗа ни урамы бар. Һәм бу авылга Моның чыганагы да бик кызык. Врач Азат әфәнде китап яза шушы авыл турында тарих. Ул авылдан бик гаҗәеп кешеләр чыккан. Һәм шул ук вакытта Мөхлисә бубыйларның, менә Габдулла бубыйларның нәсел җепләре дә шушы авылдан. Ул бит инде әнисе шул авылдан булгач, әбиләре шунда яшәгәч, алар бит инде шул болыннарда, шул су буйларында йөргәннәр, шуларның эзләре, шуларның хатирәләре белән яшәп кайттык дисәк тә була. Һәм инде шушы җирлектә Шушы Бәдерлебанат абыстайга без элмә такта куелды. Хакимиятнең ярдәме белән бөтен алар эшләп куйганнар, без бергәләп элмә такта элдек. Менә безнең тарихи бик зур бер ачыш булды ул. Һәм аннан соң инде чәкчәкләр, менә без бит татар халык ашлары дибез. Анда татар халык ашлары чәкчәкнең бәйгесе оештырылган иде. Шулар белән очрашу, ул бик кызык кына очрашулар анда булды һәм бик күп материал табылган. Менә шул ук вакыттагы, хәтта менә шушы Ижбубыйдагы мәдрәсәдәге анда китаплар табылган. Алар аны үзләрендә саклыйлар, бирмиләр. Менә шушыңа әзерлек йөзеннән кешеләр китергәннәр. Шундый ни, ныклы әзерләнү инде. Аннан соң инде бүлгәләнеп, менә төрле юнәлешләргә кителде. Мисал өчен, үзебезнең Бүләк авылы, Яңа Бүләк авылы. Бу Илһам Шакировны биргән авыл, биргән төбәк. Гаҗәп зур эш эшләнде бу җирлектә. Анда беренчедән бик нык авария хәлендә иде Илһам абыйның музее. Һәм бу авылның капкасыннан килеп кергәндә үк 8 метр ярымлык ни куелды, биек стелла. Һәм анда Илһам Шакировның йөзе сурәте, аның җырыннан өзекләр, аның турында язган дүрт юллыклар. Һәм аннан кереп китәбез, анда барып чыгабыз аның туган йортына. Туган йортыннан соң китәбез музеена. Музей бик гаҗәеп. Аның энесе, абыйсының малае Илһам Шакиров кебек аның җырын җырлап балконда каршы алды. Ул да гаҗәеп бер җылылык тудыра. Һәм аның янында гына мәктәп ремонтланып бетеп, 1 сентябрьдән уку башлана. Зур эш эшләнгән мәктәптә. Кире кабаттан ремонтланган бу. Һәм аннан соң инде без Иштирәк авылы мисал өчен гап-гади генә болай караганда авыл кебек. Геройны биргән авыл бу һәм шул ук вакытта бүгенге көндә үзе врач булып, хирург булып эшләгән кеше, әфәнде, ул, беләсезме, шундый итеп музей эшләгән. 10 ел элек эшли башлаган, самавырлардан башланган. Анда, анда нәрсәләр бар дип сорыйлар. Мин һәрвакыт әйтәм инде хәзер, нәрсә юк дип сорагыз сез. Нәрсә юк дип әйтсәгез дә, мин аны җавап бирә алмыйм дип. Кызым, сез шундый мавыктыргыч сөйлисез. Хәзер без 17 авылында санап чыксак, безнең тапшыруга сыеп бетәлмәбез. Һәм инде менә шушы карау, күрү, өйрәнү, белүнең нәтиҗәсе ул инде пленар утырыш. Ә менә пленар утырыш, аңа хәтле әйтәсем килә, безнең бит инде иң беренче без башлыйбыз, без бит инде быел икенче Бөтендөнья татар хатын-кызлар съезды үтте. Монда инде ул бик зур гаугалар да чыгарды, мин аны яшереп тә тормыйм. Аңлаганнар булды, аңламаганнар булды, ләкин бик уйланып эшләнгән безнең съезд иде. Чөнки менә шуны да әйтәсем килә, беренче Бөтендөнья татар хатын-кызлар, беренче татар хатын-кызлар съездының фотосурәтен карасагыз, Анда бер бөркәнгән хатын-кыз да юк. Шул чорның, менә уйлап карагыз сез, 17 ел. Ә нинди батырлык кирәк булган татар хатын-кызына яулыксыз, калфагын элеп матур итеп төшәргә. Анда өч кенә кеше бар, калфак өстеннән яулыкны иңнәренә салып төшкән генә. Ә калганнар, әгәр дә без беренчесе дип үткәрәбез икән, әйе, без ул вакытта тарихка кереп, ныклап кереп калыр идек. Ләкин миңа кирәк иде, мисал өчен, миңа кирәк иде, татар хатын-кызлар оешмасы җитәкчесе буларак, татар хатын-кызлар һәрвакытта актив булган дип. Ул татар хатын-кызлары унҗиденче елда ук нинди активлык күрсәтеп, чит төбәкләрдән дә җыеп татар хатын-кызларын, Беренче хатын-кызлар съезды үткәргән. Аның дәвамы 102 елдан соң менә икенчесе үткәрде. Һәм без бергәләп резолюция кабул иттек. Ул резолюция безнең 18 пункттан тора. Менә шушының унысын үтәү юнәлешендә без булдык Тукай районында. Һәрберсен билгеләп, Без хатын-кызларга резолюцияне кабат өләштек, чөнки аларда бар ул. Булса да без өләштек. Чөнки алар кайткач шуның буенча эшләргә тиешләр. Без бер вакытта резолюцияне, менә резолюцияне кабул иттек, китап эченә тыгып куйдык та, оныттык түгел. Оныттык, бер ел үткәч тагын киләбез дә, бер нәрсә булмагандай килеп утырабыз. Бер эш эшләнмәгән, алай булырга тиеш түгел. Әгәр дә без чын татар хатын-кызлары икән, эшләргә алынганбыз икән, ул 18 пунктны да бөртекләп без эшләп чыгалганча эшләп чыгарга тиеш. Эшләп чыга алмаганбыз икән, ул съезддамы, форумдамы килеп, шушы-шушы пунктларын эшләп чыгару мөмкинлеге булмады һәм ни өчен эшләп чыгарганбыз, аңа без хисап тотарга тиешбез. Шуңа күрә 10 пунктыбыз эшләдек. Аңа хәтле Балтачта ансы буенча кабаттан сөйләрмен. Аны Балтачта эшләгән идек. Һәм менә безнең ничә пункты гына хәзер тегесен без киң җәелдереп бөтен дөнья буйлап җибәрәбез икән, без инде чынлап та бу съезд юкка гына үтмәгән дигән фикерне тулысынча әйтә алабыз. Иштирәк авылын әйттем, Иске Абдул, шул ук вакытта Җырыклы авылларын, Зирекле дип йөртәләр инде аның. Һәм тагын минем әйтәсем килә Бакчасарайны. Пленар утырышка кадәр. Бакчасарай. Менә Минхуҗин һәм нар анда безнең гомумән бик зур ихатада булдык. Аннан Минталип аганың ихатасында булдык. Алар үз гаиләләре белән нинди күләмдә авыл эшмәкәре. Менә нинди була авыл эшмәкәре, без шуны күреп кайттык. Гиндукуш музее Иске Абдулда урнашкан. Бу гаҗәеп музей. Бу инде мин бер җирдә дә мондый музей бардыр дип уйламыйм. Күп еллар элек аны грант отып, 120 сум грант отып, бер гаилә, шушы Афганда булган гаилә башлап җибәргән эш бу. Һәм менә бүгенге көндә, менә быел ул бик күп суммалар чыгарып, зурайтылып, дүрт бүлмәгә әйләндереп, зур анда хәрбиләр музее формасында ачылды. Шушы көнне хатын-кызларны каршыларга Кемнәр Афганда булган, Афган сугышында булган һәм бүгенге көндә исәннәр бөтенесе дә монда килеп, әниләре белән килеп, бөтен хатын-кызларны каршыладылар. Афганчыларның үзләренең гимннары бар. Шул гимнны әйткәндә кайсы гына хатын-кызның күзеннән яшь килми калмады микән? Һәр елны үлгәннәрнең дә әниләрен җыеп, һәрберсенең рәсеме бар шунда музейда, һәрберсенең менә хәтта киткәндә нәрсә белән киткәннәр, кайтканда нәрсә, нинди посылка шуңа кадәр бар анда. Анда гаҗәеп бу музей, гаҗәеп менә кисәтүле музей. Менә бу да ни, безнең хатын-кызларның күңеленә бик нык кереп урнашкан музей булды. Новотроицкий авылында яңа клубны инде ремонттан соң ни, ачырга туры килде. Анда безнең бик шатбыз, үзебезнең премьер-министр урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе, ул өлештә безнең пленар утырышта катнашты. Һәм инде министрлыктан, мәдәният министрлыгыннан катнаштылар. Һәм без бергәлектә бу мәдәният клубны ачтык. Һәм анда безнең пленар утырыш булды. Пленар утырыш, билгеле, бары тик эшлекле кыяфәттә генә, эшлекле фикерләр белән. Һәм анда бигрәк тә Марат абыйның катнашуы, Марат абый Әмирханов. Әмирхановның катнашуы безнең нур өстенә нур булды. Чөнки ни өчен әйтәм? Чөнки бу Тукайныңга кагылышлы хатын-кызларның повестьларын, тарихи повестьларын язган кеше, ул инде менә Мөхлисәләрнең, Мөхлисә бубыйларның әниләренең язмышына да битараф булмады. Уңа язылырга алынам, диде ул. Анысы белән дә без бик шат. Һәм Зөһрә апа Сәхәвиеваның, Эльмира апа Шәрифуллиналарның безнең белән булулары, бик күп журналистларның булулары безгә нур өстенә нур өстәде. Һәм инде бик матур чыгышлар булды. Хакимият башлыгының, бөтен үзегез, үзебезнең Тукай җирлегендәге Ак калфак җитәкчесенең, шул ук вакытта үзебезнең Васил Габделгаяз улының бик матур чыгышы булды һәм зур теләкләре булды. Безгә инде ул ниндидер бер канатлар куя барыбер. Җитәкчелекнең килеп, бәяләп, яңа безгә юллар ача икән, безгә тагы да күңеллерәк. Һәм без бик рәхмәтле булып кайттык, бик рәхмәтле Бөтендөнья татар конгрессына. Чөнки безнең шушында кабул итәбез, шул юнәлештә китәбез, бергә планнарны кабул итәбез, шуның буенча эшлибез. Һәм безне җыеп торучы үзебезнең Бөтендөнья татар конгрессына һәм Тукай районының халкына, җитәкчелегенә, барсына да без бик зур рәхмәтле булып кайттык. Рәхмәт, Кадрия Әле бу безнең сөйләшүнең башы гына. Алла бирсә, без киләсе тапшыруыбызда, киләсе очрашуыбызда сезнең Балтачка булган сәяхәт турында сөйләрбез. Амин, шулай булсын. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар хатын-кызлары берлеге җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова булды. Киләсе очрашуыбызда без Балтач районы сәяхәт турында сөйләрбез. Ә мин бүгенгә сезнең белән саубуллашам.